Арт-терапия, ионылаштырылған һава, ҡом белән дәвалау. Ҡазандағы 7-нче шәһәр хастаханәсе янында урнашҡан күлләр янында яңа парк барлыҡҡа килә. Ул ауруларны тернәкләндереү урыны булырға тиеш. Биредә яҡын тирәдәге йортларда йәшәүселәр дә килә алачаҡ. Күлләрне реконструкциялау буйынса масштаблы проект нинди? Без дә ҡыҙыҡсындык. Мондый масштаблы проект Россияда беренче тапкыр гамәлгә ашырыла. Тиздән бу урында 7-нче шәһәр хастаханәсе пациентларын тернәкләндерү буенча уникаль комплекс була. Есть вот такая вот зона фитнес и кардиотренировок. Йөрәк авыруларын тернәкләндерү мәйданы бар. Анда җиһазлар куела. Коляскадагы авырулар да тернәкләнә ала. Табиб барлык авырулар белән үткәрелә торган күнегүләрне контрольдә тота. Реконструкция 2 этапта уза. Башта кече күлләр, ә соңрак зур күл үзгәртелә. Һәр пациент индивидуаль тернәкләнә. Паркта спорт мәйданчыгы, тренажерлар, дәвалау җайланмалары урнаштырыла. Мы считаем этот проект модернизации Чайковых озер для нас прорывным. Бу дәвалауның комплекслы проекты. Бар нәрсә авыруны һәр яклы тернәкләндерүгә юнәлдерелгән. Әлегә мондый концепцияның гамәлдә булганы юк иде. Реконструкцияның икенче этабы зур күл территориясын тәртипкә китерү. Җәяүлеләр өчен суҡмаҡлар, уңайлы утырғыштар, җәяүлеләр зонасы булдырыла. Биредә хастахана пациентлары да якын тирә-яҡларда йәшәүселәр дә йөрөй ала. 90-нчы елларда бу урыннарда төзелеш эшләре алып барылды. Ишек алларына башка ял итү урыннары да юк иде. Башта бу күлләр янында парк, җәй йөрү зоналарын булдырабыз. Ә икенче этапта Гаврилов урамындагы яр буен төзекләндерүне максат итеп куйдык. Күлләр янында авыруларны тернәкләндерү, шулай ук табибларның ял итү урыны да булыр дип көтелә. Паркны төзекләндерүгә быел ук керешәчәкләр. Фанис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.